Итак, важно, куда ты пойдешь после школы. Иными словами, какой ты изберешь жизненный путь. Дело, профессию. Если ты не задумывался над этим, пора. Сколько на свете разных профессий, умений, ремесел. Постарайся почувствовать дело. Что тебе больше нравится? Металл или дерево? Краски или цифры? Будь внимателен, ведь тебе этим заниматься всю жизнь. Каждый человек имеет к какому-нибудь делу особую склонность. И важно ее в себе найти. Некоторые ребята определяются сразу. По примеру отца. Или по ясному и твердому внутреннему стремлению. А другой не знает, кем ему стать. Маляром или продавцом. Моряком или бурильщиком. Ты сейчас, как корабль перед спуском со стапеля, должен выйти в море. Счастливого тебе плавания! Мен генә күрмимсең, юкмысың ул җиләк? Бардыр инде ул кешеләр җыя бит, Гөлназ, кайдадыр бар бит, без бит фотоларын күрдек. Әйе, монда килгәндә дә хәтта кешеләр җиләк җыялар иде, ләкин без аны күрмибез. Ә миңа Без җыя белмибез, Гөлназ. Әйдә шулай, без җыя белмибез. Җыя белмибез һәм җиләк җыяр өчен дә билгеле бер оста кеше, һөнәр иясе булырга Монда кирәк. сабырлык кирәк, бит. Бездә ул юк. Үҗәтлек кирәк. Күрә белергә кирәк. Менә бит, менә беләсеңме, һөнәр дигәннән, нидер осталык дигәннән һәр кешегә нидер осталык бирелә. Менә карап торам мин кай берәүләргә, бит. Үз эшен эшли, башкара, ул гади генә эш эшли, ләкин шундый мәхәббәт белән аны ул инде машинаның анда моторы ничек яңгыраганынан ук аның аңлый. Менә табиблар мәсәлән, бит, кешенең кулыннан тотуга, йөзеннән ук инде аңлый, кайсы җире авырткан һәм башкасы. Һәм башкасы ниндидер аңа шундый мәхәббәт һәм сыл бирелгән димәк. Ләкин беләсеңме, кайбер кеше эшен үлеп яратса да, бөтенләй бүтән өлкәне сайлап куя, ләкин Әтиәниләр әйтергә мөмкин. әтиәниләр әйтергә мөмкин. Өлкәннәр әйе. Шуңа да карамастан, тора бара барыбер улыгайган көнендә булса да кабат шушы үзе сайлаган һөнәргә кайта. Бала чак хыялына. Ә менә безнең балаларга беләсеңме, бәхет елмайган, чөнки алар һөнәрләрне сәләт һөнәрләр биләр форумда сынап карыйлар. Әйе, алар берсен булмаса икенчесен, өченчесен койсына булса да барыбер күңел ята бит. Һәм инде менә әлеге сайлаган профессия, әлеге сайлаган һөнәр ул синең гомерлек юлдашың. Чыннан да, һәм аларга беләсеңме, сайларга шундый шәп спикерлар ярдәм итә. Кайберәүләр белән без менә кичә таныштык. Бүген сөйләшәчәкбез. Һәм бүген сөйләшәчәкбез. Һәм алар һичшиксез балаларга искиткеч мөмкинлек бирәчәкләр. Гөлназ, син дә, мин дә үз һөнәребезне бик тә яратабыз. Әле үз һөнәребезне генә түгел, без сезне дә тамашачылар бик яратабыз һәм сезне кайнар сәламлыйбыз. Җанлы сәләт эзнең шундый табигый иҗади студиясендә сезне кабат каршы ала һәм без башлыйбыз. Күрәле бигрәк матур инде безнең изге биләр җиләк алайда, әйме? Рүсәл, син нәрсә эшлисең? Әллә миңа чәчәк җыясыңмы? Юк, бу комментарий язучыларга иң әйбәт комментарийны сайлыйбыз да. Шәп фикер уйлап чыгардым. Һәм шул кешегә без чәчәк бирәбез. Без бит аларга биләрдән чәчәкләрне җибәрә алмаячакбыз. Әмма алар безгә комментарийларны юллый алалар. Ансы турында уйламадым бит әле мин. Әйе. Алайса сиңа инде бу. Ой, рәхмәт ясың бик зур. Һәм бәхет өчен безгә нибары сезнең комментарийларыгызны җитмешә күрә оялып тормагыз. Күңелегездә булганнарның барысын да языгыз һәм без аны туры эфирдә яңгыратырбыз. Һичшиксез, тапшыруыбыз башланды. Рәхәтләнеп комментарийларыгызны көтеп калабыз.
Билер, менә ул бәхет. Билер безнең тамырларыбыз, безнең йортыбыз, безнең киләчәгебез. Менә карап торасың. Балалар төрле төбәкләрдән җыелган. Күбесе әле беренче мәртәбә хәтта. Әле тыйып, менә безнең изге биләр җирендә басып торалар. Бу 5 көн эчендә ул менә шул җирне тыю һәм менә шул безнең бабалардан килгән менә шул тибрәнешләр ул балаларга да күчәчәк. Мында барысы да һөнәр ияләре. Менә мында булу, ул инде һөнәрле булу дигән сүз. Һөнәр ияләре икәнлеген күрсәтеп тора. Чөнки алар барысы да милләткә хезмәт итә. Алар барысы да милләт сагында. Стас проекты быел 3-нче тапкыр үткәрелә. Безнең бик шәп спикерлар килә һәм катнашучылар алар үзләре тәҗрибәле һәм шул тәҗрибә белән уртаклашырга әзер. Остазлар моннан белем генә түгел, энергия туплап өйләренә кайталар һәм алган белемнәрне дә кулланалар, әлбәттә безнең балалар өчен. Здорово вернуться сюда вновь, увидеть, что здесь территория намного больше, активностей больше, детей больше, но самое главное, что атмосфера Салет сохранилась здесь. Салет, как и 30 лет тому назад, как и сегодня, дает возможность детям самовыразиться, найти единомышленников, выбрать какое-то для себя направление, которое ближе всего, попробовать различные направления и, соответственно, двигаться в том направлении, которое больше всего нравится, и с теми ребятами, которые действительно хотят вместе с тобой развиваться, расти, ну, чтобы это было бергәләп и только алга. Ничек сиңа Гөлназ монда? Миңа да бик ошый. Биләрдә ничәнче тапкыр булсам да, имә беренче тапкыр бу урында минем бер кашына булган юк иде. Мин яратам бу урынны. Яратам шул хәтле яратам, бер чиктер килеп ләктем дә йөгереп. Гашык булдым менә бу манзарага. Шуннан бирле килеп утырырга шулай кышлар сайравын тыңларга яратам. Менә бит ничек кызыклы биләр тарихы бар икән синдә. Беләсең, биләр белән бәйле тарих. Тарихларны гомумән бик тыңларга яратам. Нидер кызыклы хәлләрне, кызыклы вакыйгаларны. Сәләт белән бәйле булса аеруча. Кызыклы шәхестән булсаңыз тагы да кызык әле. Әйе, онсы аеруча игътибарга лаек дип әйтсәм дә була. Безнең монда мөмкинлек бар, әйдә карап китик. Әйдәгез. Безнең сәләтле кунагыбыз сезгә үзенең сәләт тарихын әзерләде. Сәлам, минем исемем Туран абый. Мин беренче тапкыр сәләткә 2005 елда эләктем. 12 яшьтә әлбәттә мин бер нәрсә дә белмәгән идем, бер кайчан да ишетмәгән идем сәләт турында. Әмма дә ләкин минем әти, танылган татар композиторы Ривка Таулин, сәләт турында белә иде, Җәүдәт абый белән аралаша иде. Һәм Җәүдәт абый минем әтигә тәкъдим итте сәләткә биләр паласы алына җибәрергә дип. Килдем мин, 12 яшьлек бала, беренче тапкыр, беркем дә белмим, шул хәтле куркыныч иде. Әмма дә ләкин минем беренче әйдәманнар Гөлназ апа Сафарова һәм Фәнил Абдулваказов мощный тандем мине сәләт дөньясын миңа күрсәттеләр һәм миңа шул хәтле ошады. Менә шул 18 көн без кайткач Казанга, Лобачевский библиотека янына мин нык йладым. Көне буе, төне буе йладым, чөнки мин нигәдер уйлаган идем, менә барлык яңа дусларны бер кайчан да күрмәм дип, сәләткә бер кайчан да бармам дип. Менә шундый күңелле минем беренче аралашу булды сәләт белән. Рәхмәт.
5-6 forumlarda sizning bilan ko'rishamiz. Ora hüner dibizde, hüner turunda bik küp bitin totar eğitimleri, makalları mine menamında iske düştü. Hünerli ölmez, hünersiz gün kurmaz. Bik dürüst, Әмине min yaratqаны yigit küçüge jitmiş türlü hünerdi az degeni. Evet, o senin bu sözünden soň bir kişi göz aldıma keldi. Mine o Min bilen buğay kim turunda seni aytasiz. Jevdet abi. Yolda bit şagir da o. Matematik da o. Galim da ol, fen kişisi de. Ustaz da. Ham sanap gitsen eli anda bik küp anın regallerini atarga mümkün. Demek bizde salatli konak rubrikası ham bizde konakta. Eng salatli Jevdet abi Süleymanov. Bizde kutilgan konak Jevdet abi Süleymanov. Jevdet abi, Edip Elmir, Süleyman, neçik tanıştırsan da baribir ol bir şahıs özünde köpmü şahıslarını, köpmü personajlarını birleştirgen. Jevdet abi sizning bilan söyleşesi kile, köprek söyleşip kolası kile, bunda kelgen fırsatını ışkındırmışa. Mine 30 yıl gümür. Ул бит инде үткән гасырда булган дип сөйләшсәк тә, инде хәзер дөрес була. Менә артка борылып караганда сәләткә нәрсә күрәсез? Артқа бұрылып қарағанда көрем yol, Үтелгән юл, инде юл. үтілген yol, тормыш, өмір, кешеләр, вакыйгалар, һәм ниндидер канәгатьлек, рәхәтлек, канәгать булып теге ул мин хәзер канәгать дип түгел, белмим, Аллаһ Тәгаләгә, Тәңрегә рәхмәтем. Миңа шулай туры килгән. Шул юлга ничектер чыгып, Аллага шөкер, һәм үземнең янда, үземнең коллегаларым, үземнең фикердәшләрем белән менә шул әйткән, шул юлны шулай үтеп бүгенге көнгә килергә. Бүгенге көнгә килергә нинди көн? Нинди урын? Рәхәт көн. Нәрсә бүген күрәсез, киләсез, нәрсә күрәсез үзегезнең күзлегезнән? Менә балалар килә, Мин киләм, бүгенге көндә киләм, күрәм, менә үзебез күз алдына китергән, özümüzün Tatar dünyası, özümüzün kişilik dünyası, nindirtigi bölünmegen, birge bulgan, bilim dünyası. Görem Allah Taala mene niçe gittirip sen baragandan soň göresin bir vakittan soň bu nindi ağaç diп әйме, кайынмы, усакмы, алма ağaçмы. Мene bugün indi күренә уланың алма ağaç икәнен. Мин ул образны бик яратам. Аның ботаклары күренә хәзер төрле яклап. Инде күренәчәк. Менә Булай карасаң, bir үк вакытта буламы ул? Чәчәге дә, алмасы да, ырлыгы да, бутагы да, тамыры да, кәүсәсе дә. Менә шулай берләр күренә. Тамырларын мин әйтә алмыйм, күренә, чөнки тамырлары аның безгә көч, энергия биргән 93-94 елларда безгә шул кәүсә итеп күренеп, шул алма ağaçны үстерергә насыйп булган менә шул тамырлар инде күренә бүгеннән булган. Инде кәүсәсен күрәбез, чөнки ул кәүсәсе инде аның без үткән юл. Амнан тармакларын, бутакларын күрәбез. Ул инде менә шул безнең төрле аланнар, төрле проектлар, инде бит йөзләгән дип булай, листәләгән, йөзләгән. Һәм күренә инде аның җимешләре, менә шул балалар, алар ничек иттереп үсәләр. Менә сез, үзегез әйдәманнар булып, баш җитәкләр булып үсеп, шул балалар да теге 8-9 класслардан инде әйдәман булабыз дип. Һәм шулай иткән вакытта инде күрәсең аны тулайым. Менә киләчәге дигәндә образ. Алмагач дигәндә аның инде шул образ аша сәләтнең дә ул инде киләчәген күрәсең. Аны ничек иттереп, шул алмалардан тагын орлыклар, орлыклардан тагын алмагачлар үскән, шул чәчәкле, язын чәчәкле, җәен көзгә таба да алмалы, аннар шул тагын шундый бер күренеш, табигать белән күрсәтсәк тә, аны менә безнең кешелеккә күчерү ул инде җиңелрәк. Татарның ничек иттереп Шәҗәрә сүзе менә ничектер монда ассоциациясе минем татарга мөһим булган бик шәҗәрә ассоциациясе килеп басты. Җәүдәт әби менә 90-нчы еллар башында әлеге эш башланып кына киткәндә шулай булыр дип уйладыгызмы? Бер нинди шундый хыял бар идеме яки
bu günlerge barıp jite almaz dip de kурыктыгызбы? Нәрсе нинди тойгулар белән, нинди ушакларда яндыгыз сез бу вакытта? Менә мин нинди учакларда бүген янсам, ул вакытта да шул учакларда. Учакның төрле вакыты булса да, ул учак. Ул вакытта без ничек яндык? Ул нинди хисләр, тойгулар белән. Менә без университет укытучылары. Теоретик кафедрасында укытучы кибернетика белән, компьютерлар, ул вакытта санаклар белән инде җәнләнүчеләр, укытучылар үзебезгә әйбәт студентлар, абитуриентлар булсын дип. 90 елда без менә Разгач Бухарай безнең профессор, кафедра профессоры, безнең укытучыбыз. Мин һәм безнең белән анда Алик Гөлми, минем ул вакытта инде безнең лаборатория иде, лаборатория ясалма интеллект лабораториясе. Шунда ул да минем белән без киттек Арчага татар шрифтлары куярга. Разгач безнең белән балалар белән чыгышырга дип бардык. Анда безнең достыбыз Халил Гандинов компьютер аланы, компьютер сменасы үткәреп ята. Беренче мәктәп өчен. Ул беренче компьютер мәктәбе булдырган егет. Аның балалары компьютер аланда. Шунда сөйләштек, менә бу сентябрь булгандырмы, кайсы айлар 90 елда. Әйдә без республика күләм үткәрәбез компьютер сменасы. Безгә кирәк компьютерщиклар. Безгә кирәк, безгә абитуриент булып киятырган математика, информатика тартылганнар. Әйбәт, әйдә килештек. Без аны төзи теге конкурслар, төрле газетларга җибәрдек, журналларга. И куйдык шарт. Җыябыз бары олимпиадникларны. Бер алан инде ул сөйләштек. Варшада үткәрергә дип. Теге шатырлы алан. Гуманитарларны, башта физик, математикларны беренче 10 урын алган республикада. Шулай җыйдык та без аны. Әҗия конкурсларда. Әйдә инде ни конкурска акыллы башлар булгач татарча да белсеннәр дип. Менә шундый фикер булды безнең. Башында ук математик, информатикларны җыябыз. Әмма тагын теге газетлар аша сочинение яздырабыз. Инша татар телендә. Шулай туры килде, җыелдык 65 бала дип инде. Ул анда теге 65, 64 мен, 70 мен дигән кебек, шул тирән 65 бала җыелып, шулар арасында химиядән җиңгәннәр дә килеп чыкты. Технологияләрдән, татар теленнән җиңүчеләр, урыс теленнән гуманитарлар да булып чыктылар. И шундый без аны күрдек, ул көчле балалар бергә татар теле дип куйдык башта ук. Ягъни татар теле һава дигән әйбер, шул башта ук. И шуннан ул менә шулай безнең башланып китте. 90-94ләрдә шул вакытта шундый булсын дигән фикеребез балалар өчен дип. Хәзер дә бүген дә шул фикердәбез. Көчле булсын. Әмма ул таралды инде хәзер төрле аланнарда, кайда информатика, кайда театрлар, кайда спорт. Менә монда инде хәзер форумнарда күрәсең, ул үзенчә төрле аның юнәлешләре белән иҗат мулланда, һөнәрләр мулланда, IT мулланда. Һәм инде безгә хәзер кушылдылар. Менә тагы да мотор булып, хәрәкәт беренчеләр, хәрәкәт алдынгылар. Аны ничек иттереп син уйлыйсың, бер агач утырткан вакытта урманны күз алдына китерү. Мин әйтмәс идем, кемдер әйтсә дә сиңа, без аны башында ук нәрсә буласын белдек дип. Ул менә шулай һәр вакыт булганнан, аннан инде менә хәзер без телибез, менә шундый иттереп балаларны үстерә торган, балалар теләгән үзләренә теләгән белемнәрне саклый ала торган мөмкинлекләр мөхите булсын дип. Хәзер инде аны күбрәк аң белән, бер 2-4-5 елдан соң инде без аны аң белән үстерә башладык. Аңладык нәрсә икән. Баштарак менә үзебезгә дәвамчылар булсын дип башланган эш. Димәк, без үзебез аңлап бетермәсәк тә, димәк кемнәрдер аңлап безгә шунда безне юнәлткән һәм күкләр ярдәм иткән диек. Менә балаларга барыбер үз җирләрендә, үз мөхитләрендә үскән балаларга монда килү ул күбесе өчен зур бәхет, зур дәрәҗә. Һәм менә монда балага нинди ырлык, иң мөһим нәрсә салынырга тиеш дип уйлыйсыз? Менә бүгенге көн таләпләренә нигезләнеп, әгәр бүгенге вазгыятны алсак, киләчәк ләктердең минем уйланып йөргән, менә үзем дә уйлыйм. Бу балаларга нәрсә дип. Әлбәттә, ул вакыттагы балаларны хәзерге вакыт балалар белән чагыштыру ул бер дә дөрес булмастыр. Ул дөрес. Бала кайчан да бала. Һәм балаларны чагыштырып булмый технологияләр белән, чагыштырып булмый предмет белән, балаларны чагыштырып була кеше булуы белән.
Адам баласы, рух, әдәп барлыклары менә шул салынырга тиеш. Аралаша белү. Татарча әйткәндә коммуникация. Ниндер теге сөйләшү генә түгел, әдәпкә корылган аралашу. Олыларны олы итә белү. Ниндер мөхитне тоя белү. Шул мөхиткә карата олылар белән сөйләшкәндә бер төрле, үзең тиңнәр белән бер төрле сөйләшү әдәпләре кертү. Менә минем өчен шул бик мөһим сәләттә. Белем бирергә хәзер мәктәпләр күп. Төрле мәктәпләрдә төрле юнәлешләр бар. Укытучылар да әйтер идем көчле. Инде хәзер ясалма интеллектта белемне бирә. Барысы да бар. Менә безнең сәләт мөхите ул баланы нинди генә белем алса да, нинди технология булса да, менә кеше булып калырга өйрәтә дип күз алдына китерәм. Менә шул орлыкларны бирә. Шуңа күрә 30 ел электә, хәзер дә минем өчен балаларның бер аермасы да юк. Аерма шунда гына, теге вакытта балалар әдәплерәк иде. Аралашуны күбрәк беләләр иде, олыларны, кешеләрне. Үзенең мөхитен, үзенең ничек әйтергә кирәк, шәхсән даирәсен аңлап, башкаларның да шәхсән даирәсе, шәхсән теге мөхите булуын белеп, аралашу менә сәләт даирәсендә нечкәрәк һәм ничек әйтергә кирәк, Тоемлау бар иде дип әйтмәкче буласың балаларда. ниндер оят, ниндер менә теге намус, виждан дигән ынтылып барган сүзләр, ниндер бер-береңне аңларга тырышу дигән әйберләр, минемчә ул вакытта ничектер миңа шулай тоелганмы, минем даирәм киң булмаганмы, сәләткә караганда гомумән күбрәк иде. Менә шуны безнең югалтмаска кайтарырга күпме тырышсак та, менә син соравыңа тегә җавап бирергә тырышып, мин шуңа чыгарам. Математика да кирәк, ясалма интеллект та кирәк. Менә шул теге ял итүләр дә кирәк, җырлар, биюләр барсы да кирәк. Әмма без менә югалтмыйк балаларның, менә син әйткән аермалар ягын түгел, берләштергән ягы. Берләштергән ягы шул тыемлау, адам булу, кеше булу. Һәм әти-әниләрне хөрмәт итеп, абый-абыйлар, апалар, олылар дип яши белү. Тамырларны белеп, син әйттең, шәҗәрә дип. Шәҗәрә. Аның сүзе калган, эзе бик юк. Сөйләшә башлыйсың, менә бабасын мин яратам шулай сөйләшергә. Әби бабаң кайсы яктан? Әле әтисе ягыннан бер-ике бабаларын беләләр. Әниләре геннән кайдан килгәннәрен, авылларын. Менә шуны сәләттә шундый теге принцип, низамәт, сәләт баласы 7 бабасын белә. 7 тамырларын белергә дип тиеш дип. Әле ул безнең ул хыял, әйеме? Бу аерым-аерым сөйләшү темалары инде. Сез сөйләгәндә бик күп әйбер сорыйсы килә, ләкин Вакыт та бар, ләкин барыбер менә сәләтнең урыны безнең миссиясы дип әйтик, безнең милләт эшендә, менә милләт даирәсендә сәләтнең тоткан урыны һәм миссиясы. Сәләт, гомумән милләт кенә түгел, бәлки ил, дөнья күләмендә кешелек дөньясы. Кешелек дөньясында сәләтнең миссиясы. Татар дибез, татар теле дибез, без бит аны татар иттереп айырыр өчен түгел. Татардан үрнәк алып, татар теле аша да бергәләп аралашып, кешелек тусын, шундый булсын. Берләштерү булсын, айыру түгел. Менә шул, син аны әйттең, менә безнең бөтен сөйләшебез шул сәләт миссиясе турында. Белеме дә булсын, әмма белем канат булсын. Рух, тәрбия дип әйтәсем килми, булай тәрбия дип кенә. Дөрес аңлашка мөмкиндер. Менә аралаша белү. Менә шул теге безнең рухны тәшкил иткән, күңелебезне тәшкил иткән, аралашуның нигезендә булган әдәп безнең менә шул миссиябез дип әйтсәң дә була аны. Аннан соң, әгәр ул кеше булса, кеше белән кеше аралаша. Бер кеше кыяфәтендә булса, кемдер күбрәк теге без әйтәбез арслан кебек, кемдер бөркет кебек, кемдер кәлтә кебек. Кирәк түгел кебек, кеше кебек булсын. Ана кебекләр койрыкларын калдырып, сәләткә килгәндә ул кеше булсын. Бу арслан кебек егет түгел.
Арслан біздің егет кебек болсын. Менә шул. Аның миссиясы гади. Кирәк түгел ниндер планнар кырырга, хыяллар. Менә бүген безгә ошый икән, шул ошаганны мөмкин кадәр теге кабатлана торган итү. Җәүдәт абый, соңгы сорау, финал сорау дип әйтик. Кая барабыз? Сәләт. Кайсы якка юл тота? Ничек? Ориентир. Кадәр барырга тиешбез. Үсәбез. Менә син тудың. Кая барасың? Әйе, бакчалар бакчасына барасың, әмма син үсәсең. Ныгыйсың, синең аңың ачыла, аң акыл керә, синең акылың ныгый, үткерләнә, зихнең арта. Кая барасың? Әйе, син укырга керәсең каядыр, мәктәпкә ни. Но син кая барасың? Син егет буласың. Егет булырга өйрәнәсең, кызлар кыз булырга өйрәнә, семья кыруга барасың. Чөнки алга таба кешелек үсә. Сәләт мәгънәсендә әйткән идем. Мин дә сәләт мәгънәсендә әйтәм. Бер кая барыбыз, менә без биләрдә кая барыйк? Безгә шул җиткән. Әгәр кемдер кая алып бара безне, барыбыз анда да. Без барган җирдә сәләт. Сәләт булган җирдә без. Ә синең фикерең ничек, кая барабыз? Нинди? Кая таба бару нәрсә? Без искә барабыз, Тәңре юлында без. Без ничкәләнә барабыз. Әле безгә үсергә дә үсергә. Сәләт әле менә шул үсүен башладığında кая бара? Алмагач менә ырлык булды, кая бара? Ул үсенте була. Үсентедән куак булып үсә башлады, кая бара? Ул бара ныгырга, ныгыды кая бара? Ул яфрак чыгара, аннары кая? Чәчәк чыгара, аннары кая? Алма чыгара, чәчәк үстерә. Алмадан кая? Ырлыгын булдыра. Ырлыгыннан кая? Яңадан алмагач үсә. Менә безнең кая? Кая барыйк? Тишкән тишеңдә булырга кирәк җиреңдә шул алмагач. Кая барабыз дип, каядыр бару ашыгу, ул үзе ул туслары турында уйларга кирәк. Без ялгыш шул сораулар белән каядыр булган җирдән кая, авылда тудың, авылны матур итәсе урынга. Монда чишмә, монда урман, монда һава, монда мөмкинлекләр. Кая барасың син? Кая барыйм? Авылымны ныгытам. Менә укып кайтам да, менә монда йортлар төзеп авылны. Син теге монда хәзер акча җыям да, Эмиратка барып 35нче катта йорт аламмы? Или кая булса чит илгә китеп, анда бигрәк матур икән каядыр. Без кая барсак та. Без хезмәтче, ягънидер нәрсәдер анда эшли торган. Әмма безнең җиребез, без кая барабыз? Без үсүгә барабыз, ныгуга барабыз. Камилләшүгә барабыз. Без камилләшүнең чиге юк. Камилләшәбез, үсәбез, үсүгә барабыз. Баба булабыз, егеттән булабыз ират, ираттан булабыз бабай. Бабай була белергә кирәк, әйме, аксакал булырга барабыз. Сакалларны агартып та, урынны белеп, вакытында туктарга барабыз, туктауга. Теге җирдә табыны кайчан туктар? Юк, кайтуга барабыз. Җәүдәт абый белән бер утыру, үзе бер гомер, гомумән фикерләрең туплана кебек, ничектер урнаша кебек, һәм без Җәүдәт абый белән янәдән биләргә кайтабыз. Рәхмәт сезгә, Җәүдәт абый. Рәхмәт. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Рәхмәт барыгызга, безне тыңлап утыручыларга. Бик яратып карыйм. Бу үзебезнең җанлы сәләтне, авыл ярактан тагы да тәмле, татлы күренәсез әле. Менә мин монда утырам, мин биләрдә. Мин бәхетле. Менә беренче мәртәбә җанлы сәләттә монда кайтып, аңа кадәр мин карый идем Испаниядә һәр вакыт. Миңа килә аның теге сылтамасы, ул сылтаманы бөтен дөньяга җибәрәм мин. Менә булсын Прагага, булсын Алманиягә, булсын Эмиратка, булсын Канадага, булсын Австралиягә. Барысы да вакыт кайсы сәгать ничә булуга карамастан без карыйбыз. Рәхмәт моны булдыручыларга. Менә сәләт шундый дөнья. Мин танышып йөрим, миңа бу бөтен нәрсә яңа. Кемдер миңа киләләр, рәхмәт әйтләр. Җәүдәт абый, рәхмәт сәләт. Рәхмәт сәләт өчен. Менә меңләгән кешегә. Башында йөзләгән кеше булды аның. Ну, дистәләгән, аннары йөзләгән. Менә хәзер күрәсең бит үзең, әйме. Әле монда утыручылар, мондагыларына түгел, Казандагылар да бит. Ата-аналар да. Менә шулай итеп барганда сәләт тә үсә, һәм без дөрес барабыз димәк. Рәхмәт, Тамир кат. Рәхмәт дуслар, дәвам итәбез эфирыбызны. Корали тегендә нинди матур җайланмалар ясап куйганнар име? Юк иде бит әле алар. Юк, леконда ебеләр юк иде. Яңалар димәк. Килте. Куя. Әнә кереп качты. Күреп өлгердеңме?
Корелинди матур име. Aha. Qarala mana bu şişekler alар bari tek bu jirlikte gene ezip durmayın diye mi? Шундай матур алар. Һәм беләсеңме, монда биләрдә гомумән карарга ибер күп бит ул име. İyi, kim nişik kure? Һәм безнең сәркешләр, әйдәманнар форумда булган бөтен кеше сезгә нәрсә карарга икәнен әйтәчәкләр. Qarala. Serkişler Karagözeli bilerde neydi tabiat var? Qarali, жылы су килә башлады. Qarali, Salat kafega күпме кеше җыелган? Karali forumda sizge işmege de şey bu. Qarali, forumda балалар белән ял итеп була икән. Serkişler Karagözeli мин шатылса. Qarali, фильм «Звонок в реальной жизни». Qarali нинди миндә матурлык. Корале форумда минем дусларым бар. Karali forumda razdатка бирәләр. Qarali, биләрдә Светстор бар. Qarali, монда матур кыз. Ай, син попалсыңмы әле? Karali telefonda зарядкасы беткән. Qarali, Qarali күземә, инде карыйм күзеңә. Анда сөю бар икәнен син аңларсың үзеңдә. Au! Ağırsını tabu. Үзәк кемне дисең син, мин бит менә бунда гына басып торам. Tuta, hayır. Мен seni izlemeyim. Мен canlı seyretke kunaq izleyim. Haman yok, bütün ormanına ayıqap çıktım indi. Кунакны бит урманнан түгел, сәләттән эзләргә кирәк, чөнки бездә бөтен кеше сәләтле. İyi, demek dostlar, менә хәзер бездә тагын бер менә дигән кунагыбыз. Әйдәгез тизрәк аның белән танышып китик. Biz үзебезнең табигый студиябызда һәм безнең сәләтле кунагыбыз инде килеп җитте. Хәерле кичләр диләр апа. Хәерле кич Гөлназ апа. Ничек сиңа гомумән форум, рәхәтме, сагындыңмы син ел дәвамында? Бик сагындым, форумга кайту рәхәт. Әбиләр җиренең менә шушы үзенең көчле энергетикасын тоясыңмы? Мин бик тә тоям. Монда менә кояшы да, күге дә, җиле дә, барысы да булыша. Менә күпме сәгать эшләп була, бер дә армыйсың. Һәм менә безнең беренче форумыбыз юка гына һөнәрләр биләр форум дип аталмый, биредә балалар төрле һөнәрләр үзләштерәләр, әйтәләр. Гомумән, ничек синең карашка хәзерге көндә әлеге тема актуальмы? Яратып йөриләрме балалар? Әлбәттә, балалар өчен ул төрле һөнәрләр белән танышырга менә дигән мөмкинлек. Монда безнең робототехникада, автоматизациядә юнәлешләре бар. Шул ук вакытта чәй ясау церемониясе, мәсәлән, шул ресторан сәнгате, хәтта цирк сәнгате дә бар бездә биредә. Кыскасы, төрле яклап балаларга үсәргә бик шәп мөмкинлек бар дигән. Әйе, ул һөнәрләр белән танышу күбрәк. Менә танышкан юнәлеш белән күбрәк танышырга була форумнан соң. Әйе, менә бит алга таба инде ошап китсә, форумнан соң шушы юнәлештә үзеңне чынлап та сынап карарга мөмкин. Һәм бит әле безнең балалар гына түгел, аларның остазлары да монда белем ала, махсус проект турында да эшләп киттек әле. Әйе, балалар үзләренең остазлары белән килде. Шул адымнарда, ачышта, безнең клублар булган мәктәпләреннән укытучылар һәм җитәкчеләр килде, һәм алар да үсәргә телиләр, һәм без алар өчен махсус мәйданчык булдырабыз. Ул остаз махсус проекты, остаз мәйданчыгы, ул инде безнең 3нче ел эшләп тора, һәм аның төп максаты алар өчен төрле мөмкинлекләр булдыру, үсеш өчен профессиональ яктан да, шәхси яктан да. Менә сез үзегез дә шулай остаз булып торасыз, сәләттә генә түгел, гомумән бөтен Татарстанда дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Һәм гомумән остаз булуның нинди рәхәт яклары бар? Остаз булуның рәхәт яклары шундый күп. Беренчедән, балалар белән аралашасың. Балалар белән аралашканда, аларга укытканда, син үзең алардан өйрәнәсең. Ул гел өйрәнү балалардан да, һәм алар өчен менә сыйфатлы программа ясау өчен гел нәрсәдер укыйсың, тыңлыйсың, гел үсеп барасың.
Әйе, чынлап та миңа калса, сәләт ул гомумән үсеш белән бәйле. Һәм менә үсеш дигәндә, быел бит сәләткә 30 ел. Менә шушы 30 еллыкка нинди теләкләр теләр идегез? Әйе, сәләткә 30 ел һәм мин сәләттә 30 ел. Әйе, менә бит. Чөнки Сезнең дә юбилей дип әйтсәк була сәләт өчен. Әйе, сәләттә беренче тапкыр 94 елда катнаштым. Кичкенә кыз буларак, кичкенә сәлкеш буларак һәм сәләтем белән бергә үстем. Әйдаман булып та, Изге Чишмәдә катнашып та, аннары проектлар җитәкләп һәм шуның өчен минем өчен ул бик махсус ел. Сәләткә теләкләрем булырга, яшәргә, балкырга һәм балаларга, остазларга монда күбрәк килергә. Миңа калса, бу теләктән соң бер алкышлап куярга кирәк сезгә, чөнки чынлап та сәләтнең әле киләчәге якты буласына беркемнең дә шиге юк миңа калса, һәм сәләт белән бергә сезгә дә үсәргә дигән теләк бар миндә. Амин, шулай итәрбез. Һәм без шулай менә сезнең устаз булугыз турында сөйләштек. Мин беләм сезнең инглиз телен бик әйбәт белүегезне. Һәм без сезгә шундый кызыклы уен әзерләдек. Без хәзер татар дөньясына билгеле булган төрле шундый кызыклы бәйрәмнәрне инглиз теленә тәрҗемә иттек. Турыдан-туры тәрҗемәсе ничегрәк аңларсыз икән, ничегрәк яңгыратырсыз икән, әлеге сүзләрне белеп булыр микән? Сез әзерме? Димәк, ул татар бәйрәмнәре. Әйе, бу татар бәйрәмнәре һәм без аны инглиз теленә тәрҗемә иттек. Теге турыдан-туры рус теленә тәрҗемә итеп тормыйча, безне менә шулай итеп аңлап алды тәрҗемәчебез. Хәзер 5 кенә секунд. Шулай итеп, беренче сүз менә мондыйрак. House wedding. Минем инглиз телем өчен гафу итәрсез шундук. House ул йорт, wedding ул туй. Һәм бергә кушсак, бу иң җиңеле. Яңа өйгә күчкәч була торган шундый бәйрәм. Йорт туе. Әйе, өй туе, афәрин. Менә бит өй туе безнең шулай татар халкында билгеле булган бәйрәм. Һәм менә бу сүз. Crowd porridge. Әйе. Ул карга боткасы. Әйе, афәрин, менә бит шәп. Чынлап та карга боткасы яз көне. Яратасыңмы карга боткасы ашарга? Яратам һәм безнең Алмагач мәктәбендә асылташлар да бик бу бәйрәмне яраталар. Без аны гел һәр елны ничектер төрлечә үткәрәбез. Менә бит карга боткасы ашыйсыгыз килсә, кичексез мәктәпкә Алмагачка барырга онытмагыз. Барабыз алга таба. Киләсе сүз. Home cooked meal. Өйдә пешергән ризык. Ул бәйрәмме? Әйе, бу бәйрәм. Менә бу безнең аш белән бәйле. Әйе. Өй ашы. Дөрес, өй ашы. Ягъни яңа өйгә күчкәч үткәрелә торган аш. Менә шундый кызыклы сүз килеп чыга. Һәм тагын берсе калды сезнең өчен. Goosebump. Бу сүз чынлап та бик кызык тәрҗемә ителә. Казның нәрсәләре. Казлар белән бәйле чынлап та. Ул бәйрәм. Әйе. Гадәттә элекке вакытта кызлар җыелып үткәрә торган булганнар инде. Ләкин хәзер дә бик яраталар. Кебекме? Әйе, Аллаһиләрдә казларны нишләтәләр? Имәсе. Әйе, каз имәсе. Афәрин, Диләр апа. Менә бит инглиз телен белүегезне тагын бер расладыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә безгә килгән өчен. Сезгә бик зур рәхмәт чакырган өчен. Һәм инде без тапшыруыбызны, эфирыбызны шушы мизгелдә алга таба дәвам итәбез. Бездән аерылмагыз. Нишләп тотмыйсың ул мине? Син Wi-Fi-га тоташтыңмы? Безнең монда Wi-Fi эшли, тоташып куйдым. Студиядә юк калганы без монда килеп утырмадык. Менә хәзер тоташтым һәм комментарийларны укырга кирәк. Шуны түземсезлек белән көтеп торам. Сез безгә яздыгыз күп итеп һәм без сезгә шушы комментарийларны яңгыратачакбыз, бергәләп укыячакбыз. Әйдә башлап карыйк. Беренче итеп безгә Рәфис Нуруллин яза: "Сәлам дуслар. Ничек хәлләр? Биләр сагындыра" дигән. Ничек хәлләр менә синең? Хәлләр әлбәттә алда гел, Рәфис. Сагындыра икән килергә кирәк. Әйе, без сине көтеп калабыз. Изге биләр җилегендә монда һәр вакытта. Камераңны онытма. Әйе. Һәр вакытта да биләр җылы итеп каршы ала. Гүлназ апа легенда дип язганнар. Ну рәхмәт. Менә бит. Син легенда? Шулай булып чыга. Мин бу никнеймы дип торам, теге язучының. Гүлназ апа легенда яза.
Юк, менә миңа легенда дип язганнар. Рәхмәт, мине шулай зурлавыгыз өчен. Шөп, Гөлназ, менә син килеп кенә кирдең әле Сәләтнең туры эфирларына. Син инде легенда исеме белән килеп кирдең. Ләкин Сәләт эфирына килеп күрсә дә, мин Сәләттә күптәннән инде, шуңа күрә Ул яктан. Ул яктан легенда. Мин сине хәзер исемеңне үзгәртеп куймам әле телефонда. Гөлназ язып легенда. Син язган арада мин алга таба укый торам. Сәламнәр дип яза безгә Ләйсән Гатауллина. Айгөл яза безгә шундый күңелле каравы, башка форумнарда да җанлы Сәләт буламы дип тә сорыйлар. Әлбәттә була. Әлбәттә була. Безнең бүтән форумнарда да җанлы Сәләт булырга тиеш. Алла теләсә дип торабыз. Һәм шулай күрүзәл Интернет булсын. Килеп киткәннәр безгә. Интернет гел булсын. Бу миңа калса бөтен сәл кешеләрнең җыры, рәхәтләнеп җырлыйлар. Рәхәтләнеп йөрсеннәр. Алла теләсә булыр дип шанып калабыз. Монда Әдип Әлмир Краш дип тә язалар хәтта. Менә бит ничек яраталар җиде табый. Минемчә Әдип Әлмир әлеге сүзләрне белә. Һичшиксез. Чөнки Крашның мәгънәләрен. Әдип Әлмир шулай ук яшьләр белән бер тулкында. Ул бит яшьләр оешмасында башкача булуы мөмкин дип. Юк, һичшиксез. Син бит шуңа яшь. Һәр вакытта. Бүтән сүзләрне беләсең. Матур менә шундый безгә эмоджилар да җибәрәләр монда. Бушлар ул эмоджилар күңелгә якын барыбер ни дисәгез дә. Һичшиксез. Һәм җанлы Сәләт, җанлы сөйләшү, ламповый атмосфера дип тә язганнар. Йолдызлы күк безнең монда, лампалар. Бер кая чыгып та торасы түгел, менә шулай итеп ятасың да, хыялланып йолдызларга карап Күз алдына китер кешеләр бит алар өйдә гызыгыда, монда тәрәзәне ачып карыйсың, анда машиналар кычкыра, бөкедә, бәлки юлда караучылар бардыр безнең, хәзер мөмкинлекләр күп. Һәм менә алар менә безнең белән монда эфирда, һәм менә алар без монда камераларга карап торсак та, барыбер биләр җирендә менә алар менә янәшәдә утыра кебек. Чынлап та шулай. Чынлап та. Искиткеч рәхәт монда биләрдә. Һәм менә син йолдызлар дигәч, беләсең нәрсә искә төшсә? Без менә монда махсус йолдызларны тудырдык, биләрнең тагын бер уникаль ягы бар. Ул да йолдызларны тудыра. Чыгып ятасың менә шулай итеп кырга. Ләкин һәм карыйсың йолдызларны, алар күренә, шәһәрдә бит йолдызлар күренми. Монда карарга мөмкинлек бар. Менә мин чыгып ятмадым әле. Менә сиңа димәк, әлеге гештальтны шулай яларга кирәк булачак. Мин әлеге палатка гына карап утырам. Нинди җылы атмосфера, шундый рәхәт дип язганнар. Сиңа рәхәтме монда? Искиткеч рәхәт, җылы, менә бит җылы носкилар да киңәлек. Хәтта ялан аяк утырырга да бик җылы монда. Ширмешән якларыннан биләр форумга кайнар сәламнәр, сезне бик яратып карыйбыз. Бу мөмкинлек өчен рәхмәт, алып баручыларга респект дип язганнар. Мин аңладым, бу Гөлназ апа легенда дип язган кешенең сеңлесе. Юк. Ансын кем язган? Миссияга тәгаен. Сер булып калсын. Ләкин бик зур рәхмәт шулай минем туган якларга. Синең дә әзгеле туган яклар. Шул инде шул. Дивитсең дә булай. Кама аръягы. Без һаман шул бер якларда йөргәнбез. Каймак. Шулап та татарларның каймагыннан сезгә дә күп сәламнәр, безне караучыларга, барыгызга да матур булсын сезнең кичләрегез. Җанлы Сәләт белән булугыз өчен рәхмәт. Рәхмәт барыгызга да. Биттеме комментарийлар? Комментарийлар әлегә бетте. Шуның белән төгәлләдек. Димәк, дуслар, рәхмәт сезгә, бик зур, иң зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә, без тамашачылар сезнең өчен эшлибез әлеге атмосфераны. Әгәр дә нинди генә өлешем булса да, камералар аша, яңа технологиялар аша җиткерә алабыз икән, без һәм безнең команда бик бәхетле булыр идек. Без камера алдында Гөлназ бер легенда белән Рүзәл утырса да, ләкин безнең монда команда зур. Әйдәгез, егетләр, алкышлап аларга да әфәрин. Менә аларга да әфәрин. Менә бу егетләр, кызлар аркасында да сәбәпле дә сез инде әлеге атмосфераны тоя аласыз һәм янәдән биләргә кайта аласыз. Менә рәхмәтләргә килгәндә. Рәхмәтләргә килгәндә без комментарийлар укыдык, тамашачыларга рәхмәт әйттек һәм инде рәхмәтне тагын әлеге форумны оештырырга ярдәм күрсәткән партнерларга да әйтеп китәргә кирәк. Әлбәттә, инде бу Татарстан Республикасының яшьләр эшләре министрлыгы. Алар безнең бер зур канатыбыз һәм бик булышучылар. Шулай ук безнең партнерларыбыз, алар турында да сүз әйтәбез һәм аларга да бик зур рәхмәт белдерәбез. Бу инде Алабуга политех университеты. Бу беренчеләр хәрәкәте, беренчеләр Татарстан хәрәкәте. Безнең сәләтләрне шулай ук туплаучы, барлап торучы созвездие йолдызлык. Гөлназ, анда да син легенда дип беләм. Анда да мин легенда дип әйтсәк тә була. Балалар телеканалы Шаян ТВ. Анда син легенда. Без ике легенда. Без ике легенда. Бу бит легендар выпуск.
Демәк, дуслар, әле анда да күпме легенда үсеп килә безгә алмашка. Шулай ук Академия молодежной дипломатии һәм инде әлбәттә безнең Сәләт Стор. Нашындай безнең матур футболкалар безгә ошаса, Сәләт сатасы шулай ук биләрдә була торып та аларны барып алалар. Без спонсорлар дигән сүзне яратмыйбыз, ләкин менә дусларыбыз дигән сүз әлеге очракта бик тә туры килә. Һәм инде әлбәттә безнең дусларыбыз менә урамда, биләр территориясендә очраткан һәммәсе дә безгә якын һәм һәммәсенең дә безгә биргән энергетикасы, безгә биргән дәрте һәм көче, сәләте, алар безнең белән. Чынлап та, менә без бит дуслар дигәннән биләргә нәкъ менә дуслар белән күрешү өчен кайтабыз, димме? Һәм минем монда бер дус кызым бар. Ул ел берәү генә түгел. Ләкин теге аның белән ел дәвамында ничектер һаман гел аралашырга туры килә, чөнки ул Сәләт проектларында да катнаша, үзе вокал укыта хәтта. Һәм син аңа шалтыратасың. Мин легенда дип әле яз әле. Юк. Бу аның комментарие түгел. Ләкин менә ул комментарий ганда менә минем әлеге дус кызым шулай ук лайк түгел. Чөнки әйтәм бит, ул үзе укыта, җырлый, күп кенә конкурсларның җиңүчесе, Сәләттә яраткан Әдилә апа һәм ул сәл кешеләргә багышлап җыр язган. О, Әдилә апа. Синең карыйсың киләме? Әлбәттә, Әдилә апаны беләм, ничек матур тавышын, ничек җырлаганын да Беренче тапкырына ишетмим, ләкин шулай да әйдәгез рәхәтләнеп тыңлар идем. Әйдә без аларны карар алдыннан сезнең белән саубуллашабыз, кичексез. Һәм сезне Әдилә апаның ышанычлы кулларында калдырабыз. Сау булыгыз, дуслар. Саубулыгыз, киләсе форумга кадәр. Хуш-хуш! Жыр булып бик иркен агылар, Гүзәллек күзләрдә кабына, Минем алтын сәл кешем, бик кадерле кешем. Сине киртәсез галәм көтә, Үз йолдызың табылыр белән, Минем алтын сәл кешем, бик кадерле кешем. Кире әйләнеп китсә дә бөтен дөнья, Аларында җәелсә куркыныч дәрья. Киртәләрне аламыйсың дисә башкалар, балам сиңа ышанам. Якты кояш сөнсә дә, якты көч югалса да, яман сүзгә карама, башкалар сынылса да, ни булмасаң син барыбер үзең булып кал, балам сиңа ышанам. Һәр көн сынаулар җибәрә безгә тормыш, әллә кая алып китә сагышлы агыш. Ә мин елмаям, чөнки сиңа карыйм. Синең карашыңда мин балачагымны күрәм, синең белән ишемдәге биремнәрне шишәм. Кил яныма, бер яратып кочаклыйм. Кил. Син кояш урынына шуны бел, нурларыңны кашыма, иркен көл, балыклардан курыкма, сине җиңә алмыйдым. Балкырга дип бирелгән бу уенда һәрбер гадикер. Башкалар моңа ышанмаслар, тик абый-абамын да беркайчан да ялгышмаслар. Балам иркен елмаеп куй һәм үз-үзең бул. Кире әйләнеп китсә дә бөтен дөнья, аларында җәелсә куркыныч дәрья. Киртәләрне аламыйсың дисә башкалар, балам сиңа ышанам. Якты кояш сөнсә дә, якты көч югалса да, яман сүзгә карама, башкалар сынылса да, ни булмасаң син барыбер үзең булып кал, балам сиңа ышанам. Син кояш урынына шуны бел, нурларыңны кашыма, иркен көл, балыклардан курыкма, сине җиңә алмыйдым. Балкырга дип бирелгән бу уенда һәрбер гадикер. Башкалар моңа ышанмаслар, тик абый-абамын да беркайчан да ялгышмаслар. Балам иркен елмаеп куй һәм үз-үзең бул. Кире әйләнеп китсә дә бөтен дөнья, аларында җәелсә куркыныч дәрья. Киртәләрне алалмыйсың дисә башкалар, балам сиңа ышанам.